Кыш айы саңғыла йөрү, конькила шуу, гомумән сәламәтлекте ныгыту өчен иң кулай ай. Каланың Салават Юлаев паркында балалар һәм өлкәннәрнең ялдарын матур оештыруга төрле шарттар тудырылган. Конькила шуу өчен бот, бәләкәс балаларга уен майдансыклары, тренажердар, саңгылар бар. Шулай ук яңа елга әзерләнә башлаган бот майдансыгының эш барышы белән безнең хәбәрчеләр дә танышып кайтты. Өлкәндәр, бигрәк тә балалар әүдем ялды өстен күрә. Буның өчен калала төрле секциялардан башка паркта саф һавала уйнарга, спорт яраткан кешеләргә төрле шарттар булдырылган. Хырганактарда шуыр өчен 2 майдансык эшләнгән. Балалар майдансыгыннан да кескәйләр өдөлмәй. Ата-әсәләр шул арала саф һавала торган тренажердарда ла шөгыльләнә ала. Мен 6 яшь, мен шунда тренировка йөрим. Мен хоккей охшай. Мен торайга 8 бу. Ял паркынан көндүз дә кис тә кеше өдөлмәй. Мәктәптә дәресләрен тамамлаган кызлар, малайдар тизрәк бозда шуырга ашыга. Шулай ук каланың төрле мәктәпләренең малайдарыннан йыелган хоккей командаһы көн дә күнекмәгә йыела. Өшүп я уеннардан арып киткәннәр өчен ял итү бүлмәләре, шулай ук тәгъимхана ла эшләп тора. Работает у нас в парке прокат коньков, лыж. В этом году мы обновили коньки, закупили станок для заточки коньков. Приходите в парк за веселым предновогодним настроением, всей семьей, с детьми. Ждем вас ежедневно. В данный момент силами БРСУ ведутся работы по возведению елочного городка. Һуңгы елдарда каланың төп шыршы майдансыгы Салават Юлаев паркында урынлаша. Боз майдансыгын эшләү әүдем бара. Тиздән балаларны, өлкәннәрне кыландырып, байрам кәефен бүләк итеп, купшы шыршы үзенең уттарын яндырасак. Одайлы кышкы ял вакытларында һәр гаиләгә әүдем, күңелле ял минуттары өчен кала паркының ишекләре һәр вакыт асык. Рушания Рахимова, Хәйдәр Көмешбаев, яңалыктар.